Эфирда атна информацион программасы урын алды. Хайырлы кеш, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Урман теңсез хәзинә. Бу атна азагында урманчылар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Районда беренче тапкыр бал корты туе умартачыларны бергә җыйды. Фани дөньяда яшәп, мәңгелек йорт хакында онытмыйк. Зиратларда көзгә өнәләр гөрләй. Кичә көннең икенче артысында район прокуратурасы бинасында әйләнә-тирә мөхитне һәм табигый байлыкларны саклау буенча район прокуроры катнашында ведомство ара җыелыш киңәшмә булып узды. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Табигатьне саклау буенча көннән-көн күбрәк эшләнсә дә, хәл итәсе мәсьәләләр әле шактый. Бу уңайдан район прокуроры Зөфәр Абитов ведомство ара җыелыш киңәшмә уздырды. Бүгенге җыелышка без инде районда булган контролирующий органнарны, хокук органнарны чакырдык. Мәсьәлә күтәрелә торган бик мөһим дип саныйм мин. Бу инде безнең табигатьне саклау һәм дә экология белән бәйле булган мәсьәләләрне күтәреп, бергә обсуждать итеп, тиешле чаралар күрү буенча сөйләшеп булачак. Прокуратура үзенең тарафыннан бу өлкәдә күп кенә эшләр үткәрелә, мөһим эшләр дип әйтергә кирәк. Киңәшмәдә район хакимияте вәкилләре, Россия Эчке эшләр министрлыгының Саба районы бүлеге җитәкчесе Васил Исмәгыйлев, Саба һәм Теләче районнары буенча баш эколог Ришат Билалов, ветеринар инспекция, Саба урман хуҗалыгы белгечләре һәм башка җитәкчеләр, җаваплы кешеләр катнашты. 2018 елның 9 аенда гына да 34 закон бозу очрагы теркәлгән. Аларны юк итү буенча 20 прокурор протесты кертелгән. Инде хукук бозу фактларына килсәк, алар төрле фактлар бар безнең районыбызда. Әгәр алсак, ул беренче чиратта инде закон бар бит, безнең специальный закон об отходах производства и потребления. Шул законны үтәмәү өчен 7 юридический оешма дибез инде, 7 оешма һәм индивидуальный предпринимательләр җавапка тартылды. Договорлары булмаган өчен шушы отходы потреблениеләрне утилизация өчен договор төзмәгән өчен һәм инде тиешлечә бу утилизация итмәгән өчен. Безнең закон бозу фактлары инде урман белән бәйле өлкәдә бар. Безнең районда 14 биотермический ямалар дибез инде, һәм дә тагын шушы животноводческий фермаларда килеп чыккан падеж дибез инде русча әйткәндә, тайны падежларны тиешле утилизация булмаган өчен җавапка тарткан фактларда булды безнең. Туфрак һәм су ресурсларынан рациональ файдалану эш барышында барлыкка килгән калдыкларны закон нигезендә юкка чыгару, һаваның чисталыгын тәэмин итү һәм башка экологик мәсьәләләрне кайгыртып яшәү һәр гражданинның бурычы. Җыелышта чыгыш ясаган җаваплы кешеләр аларга тулырак тукталды. Иң элек район прокуроры сүзне баш эколог Ришат Билаловка бирде. Безнең Саба районы буенча инде көндәлек экологик состояниегә мониторинг үткәрелеп барыла. Инде төп безнең яз җиткәчтә чисталык икәүләр бара бит инде. Шул чисталык икәүләр барышында безнең облютлар була инде. Облютта без үз күзебез белән күреп бетермәгән әйберләрне шул виртуаль ташлап күреп безгә эшләргә кушыла инде. Быел да 26 төшкә булып районда шуларны устранить ителде инде барсы дагы. Аннары соң инде тагы эш барышында ой сайын безнең үзебезнең территориядан аккан елгалардан сулар анализга алына. Шуның анализы тикшерелеп, фактлары төзелеп, мониторинг алып барыла. Бу актлар нигезендә безнең ортак превышениелар незначительный дип әйтгәндә, бик зур күләмдә түгел. Әгәр дә бик зур күләмдә булса, аның инде ахырында яңадан өстәмә 3 тапкыр проба алып, аңа ущерблар шутланып, дальнейшем шундый система белән бар инде. Пока безнең андый ущербка барып җиткән юк. Инде яңадан бу ниләр буенча, нидерлар, карьерлар буенча безнең ситуация инде. Бездә 14нче елда без һәрбер карьерга ревизия ясап чыккан идек. Ул вакытта безнең списокта 36 теге дикий карьер дип әйтгәндә 40 алынган карьерлар бар иде. Без шуларның инде 11-ен шул елны ук анда агач үскәнлек белән
үлән үскәнлек белән акып төзеп, теге недействующий дип списать иткәнек, шуннан калган 20-25 карьерны үзе безнең районнан теге плата за негативное воздействие окружающей среда күчергән акчаны шушы рәисенә шушы өлкәгә бүлеп биреп, үзе дә өстәп акча түләп инде. 25 карьерны да хәзер рекультивация ясап бетерелде. Шуның өстенә инде яңадан 8 карьерага для собственных нужд дигән рөхсәт алынды. Бу 25 елга бирелә инде. Шуның нигезендә эшләнә. Безнең һава буенча атмосферный воздухтан андый зур жалобалар юк. Менә бу 15нче елда 3 балаларга җир бүленә башлагач, без һәрбер авыл җирлегеннән анализ алдык һавадан. Үзебезнең Казаннан лабораторияны чакырып, һәрбер авыл җирлегенең 3 балаларга урын кайдан бирелә. Һәрберсеннән туфрагын, һавасын, шул якындагы карын инде вакытта карый, суын анализга алып, һәрберсе тикшерелде. Буларның акытлары бар, но бездә монда андый превышение чыкмады инде, алай зур итә торган инде. Безнең инде яңадан шушы районда бит может белтермәгән кешеләр бар. Безнең 73нче елда Шәмәрдән кырыенда безнең бик зур яда химикатлар Россия буенча җыелып күмелгән инде. Бу җирдә тоже без булдык. Моның туфрагында, һавасында анализларын алдык. Монда дагы андый куркыныч әйбер чыкмады. Моның урынын инде үзе шунда катнашкан кеше кайтып, безгә күрсәтеп, монда иш алып барды инде. Бүгенге көндә инде безнең бөтен тиристә бит инде отход, бөтен территориялар, ферма территориялары бөтенесе тиристән җыештырылган, чиста дип әйтик. Но әммәдә безнең проблема булып тора инде, менә шу урман полосалары кырыена тирис ташлауны бетерергә кирәк инде. Аның корган агачлар күз алдында андый җирләр бар. И шушы теләсәнчек казымау инде безнең Табигатьне һәм әйләнә-тирәне саклау, аның табигый ресурсларына аңлы, сакчыл карашта булырга кирәклеген һәркем истә тотсын иде. Тәртип, закон бозу очракларына килгәндә, җыелышта докладлар тыңлангач, һәр органга мәгълүмат алмашып эшләргә кирәклеге дә әйтелде. Сентябрьнең һәр 3нче якшәмбесендә урман хуҗалыгы өлкәсендә эшләүчеләр һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Урманчылар көне 1980 елдан СССР Югары Советы Президиумы указы нигезендә билгеләнә һәм илебездә чагыштырмача яшьрәкләрдән санала. Узган атна ахырында бәйрәмнәре алдыннан районыбыз урманчылары һөнәри осталыкта көч сынашты. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Һөнәри осталыкта көч сынашы бәйгесе урманчыларны һәр ел менә шулай бергә җыя. Быел һава торышы да сөендерде. Кояш елмая, көзге җилләр дә ягымлырак исә. Тантаналы ачылышта Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Рауил Кузиров, район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Саба урман хуҗалыгы җитәкчесе Васыл Гызатуллин, башка мәртәбәле кунаклар, урманчылар катнашты. Министр буларак әле генә җыйда эшлим. Беренчедән бөтен организация ягындан нинди дисциплиналар ярышка куелган, каралган мероприятиялар бик бәя зур куям. Чөнки безнең инде Саба лесхозы, Саба лесничество дип әйтеп узабыз, ул инде республикабызда иң лидерлы, иң беренче рейтингларда күптән еллар инде. Бу инде мин менә коллегаларны тәбрик иткәндә инде әйтеп уздым, ул бит инде безнең 60-70 еллардан инде хөрмәтле Нургали Миниханович вакытларындан ул шундый каты ныклы фундамент куелган инде управление булып калган. Бу инде безнең яшь буыннар инде яшьли урманчылыклар инде шундан аның шул күп эшләр эшләнгән, ишек эшләргә, ишек урманчылыкка хезмәт итү нәбәенкенне инде без күрәбез. Ишек монда унышлар нинди унышлар. Тантаналы ачылышта урманчылык тармагында узак еллар һәм намуслы хезмәт куйган өчен Хамид Вагызов, Альберт Газижанов, Радил Низамиев, Дамир Сафинга Татарстан Республикасының атказанган урманчысы, Резидә Әхтәмҗановага Татарстан Республикасының атказанган икътисадчысы исеме бирелде. Нәтиҗәле хезмәт куйган аерым кешеләр Урман хуҗалыгы министрлыгының Саба муниципаль районының мактау грамоталары, рәхмәт хатларына лаек булды. Татарстан Республикасы урман тармагы эшчеләре профсоюз җәмәгать оешмасының республика комитеты рәисе Илнур Гыймадиев та мактау грамоталары тапшырды. Безнең инде Саба урман хуҗалыгы Россия күләмендә, Татарстан күләмендә комплекслы алып баручы лесхозларның бердән-бире булып тора.
Инде бу комплекслар бар дигән сүз нәрсәдән тора? Без инде орлыкларны җыябыз, аларны эшкәртәбез, аларны чәчеп, безнең бит инде менә шведский технология белән закрытый корневой система ябык тамыр белән үстерә торган орлыкчылык үзәге бар. Шунда үстереп, агачларны утыртабыз, аларны укытлап үстерәбез. Һәм шул ук вакытта инде безнең менә үскән агачларны кисеп, аларны эшкәртә торган цехларыбыз бар. Инде булай әйткәндә инде безнең күп тармаклы оешма лесхоз, ал инде участковый лесничестволардан тора, 6 участок урманчылыгы бар безнең. Селекционный центр, Дендросад, охотничье хозяйство һәм инде һәрбер җирдә безнең агач эшкәртү цехлары бар. Бүгенге көндә инде безнең 625 кеше эшли, уртача хезмәт хакыбыз инде безнең 21 меңнән тора, уртача яшьләре 40-45 яшь. Инде шунысы куанычлы, менә шушы бәйрәм алдыннан инде без урманчылар бәйрәме бит инде һәр елның сентябрь аеның 3-нче атнасының ял көне үткәрелә. Без инде аңарчы үзебезнең цехларда, менә бүген урманчылыклар белән үзебезнең һөнәри осталыгыбызны арттыру өчен бәйрәм оештырдык. Ярыш әйтергә кирәк инде. Бүген монда безнең катнаша 250-дән артык кешебез. Монда инде 17 номинациядә эшләрне алып барабыз. Инде аның шунысы куанычлы, менә без үзебезнең остазыбыз, укытучыбыз, Россиянең һәм Татарстан атказан урманчысы Нургали Миннехаевич безне ничек өйрәтеп калдырды. Шуның юлыннан без абынмыйча, талпылмыйча, урман хуҗалыгында нинди генә яңарышлар, үзгәрешләр булмасын, без аны үзебезнең коллективта дөрес аңлап, зур өметләр белән алга карап яшибез. Районыбыз урманчылары үз эшләренә чын күңелдән бирелгән белгечләр. Һөнәри бәйге вакытында һәрберсе моны тагын бер кат испат итте. Ярышлар аларга якын таныш. Бу тармакта хезмәт кую дәверендә алар практикада еш кулланыла. Шунысын да әйтергә кирәк. Саба урман хуҗалыгы инновацион технологияләрне куллану буенча республикада беренчеләрдән санала. Бүген конкурс инде безнең 17 төп төрдән тора инде. Ул төрләрнең бөтенесе дә безнең урманчыларның эшләренә бәйләнгән. Безнең монда җыелдылар төп лесничийлар, ярдәмчеләре, урман мастерлары, лесниклар, водительләр җыелды, манипулятор водительләре җыелды, пчеловодларны җыйдык, охотничье хозяйство, егерләрне җыйдык. Менә шуларның бөтенесе 17 төр инде безнең. Һәрберсе шушы 17 төрдә катнаша. Дип әйтергә кирәк. Барлыгы безнең монда 100ләп кеше инде, участник дип әйтергә кирәк. Иң беренче безнең төр ансы инде башлана безнең урманда лесникларның отводыннан. Алар урманда инде елдагы комплекс эшендә эшли торган отводларны эшлиләр. Аннан соң инде китә безнең противопожарный мероприятиелар. Монда бик күп инде безнең препятствиелар, пожар сүндерүләр, тестированиелар. Аннан соң китә инде безнең производство яклары да бар. Производство ягында безнең поддон сугабыз. Мастер-класс күрсәтәбез сувенир әйберләре белән инде. Шулай ук безнең елда уздырыла торган бар күңелле инде дип әйтәбез инде без аны эстафета, комбинированный рез бар, обрезка сучев бар. Аннан соң инде без быел яңадан бер төп өстәдек. Ул урманда бөтен үзебезнең кисә торган комплекс тракторларны җыеп заготовка барабыз. Бу заготовканың төп безгә күрсәтә торган әйберсинаның рациональный разделка древесины дип инде. Бу безнең бит инде агачлар түбән сыйфатлы. Шуңа күрә түбән сыйфатлы агачтан күпме күбрәк деловой алу ирешү инде. Елның теләсә кайсы мизгелендә законсыз эш итүче браконьерлар, рөхсәтсез урман кисүчеләр, урман янгыннары белән гомерләрен куркыныч астына куеп аяусыз көрәшү аларның эшчәнлеген тагын да катлауландыра. Өстәвенә кануннар да еш үзгәреп тора. Бүгенге конкурста катнашучыларның кәйфи яхшы, һәр команда бердәм җиңүгә омтылып ярыша. Сабабаш урманчылыгыннан килгән Альберт Газижанов өчен икеләтә күңелле көн. Аңа Татарстан Республикасының атказанган урманчысы исеме бирелде. Biz bugün burada yarışqa jıyıldık. Bu bizim участок, atvot участогы. Birinci şu bizim atvot. Bu ormanı atvot çiğli ağaçlarını jığabız, kurganların. Kekre ağaçlarını ügüretəyiz mində. Якында гына Шәмәрдән участок урманчылыгы командасы егетләре Раиф Галимуллин җиңәбез дип килдек ди. Урманчыларның күп кырлы талантларын ашу бәйгесендә катнашабыз. Без менә монда һәр участок атмады итәбез, шуңа багана ясыйбыз.
ул багананы утыртып, агачларны келәймәләп, бизерен ярып, келәймәләп, сухостуйларны алып, монда без участок әзерлибез. Җиңүгә өметләр ничек? Бар. Коркусам да йөрәк яшмит. Әзерләнеп килдегезме? Әзерләнеп килгән шикелле иттек. Урман хуҗалыгы министры җитәкчеләр озатуында һәр бәйгә аның шартлары белән якыннан танышып чыкты, урманчылар белән аралашты. Күп кенә биремнәрне ул зур кызыксыну белән үзе башкарып карады. Тәҗрибәгез бай, урман хуҗалыгы министры буларак, мин дә сездән күп әйбергә өйрәнәм әле дип ассызыклады. Чарада селекция орлыкчылык комплексы, сувенирлар ясау цехы тарафыннан күргәзмә, мастер-класслар да оештырылган иде. Һәр команда үҗәтлек белән көч сынашты, ә иң сөендергәне бу тармакта яшь белгечләрнең дә күп булуы. Әлбәттә, ул безнең приоритетный задачаларыбыз киләчәккә яшь урманчыларны тәрбияләү, өйрәтү, урманчылыкка кертергә. Безнең инде Лубяныйда лесотехнический колледж эшләп тора. Анарга инде зур ремонтлар керде. Безнең президентыбыз белән Руслан Нугаевич Минихановның ярдәме белән. Без инде бу елны план наборы дигән безнең план бар инде. Минтруд белән согласованный набор үтәлде. Анда 4 дисциплина ягындан укыту бара. Лесопарковое лесное дело, ландшафтное, строительное дело, бухучет и яңа дисциплина кертелде, охота и звероводство. Без инде тырышабыз, менә школьный лесничестволар арасындан актуализировать итәргә, кызыксындырырга балаларны. Слет уздырдык Лубяныйда 29-31-нә кадәр июльдә 3 көнлек күрсәттек. Ишек укулары бара, ишек нинди дисциплиналар укыту бара. Мин уйлыйм, безнең урманчылыкның кадрлары киләчәктә уңышлы булар дип. Бөтен мөмкинлекләребез бар, условиялар куелган. Безгә инде менә бу направлениедә профилактика ягындан, тәрбия ягындан көндәлек внимание биреп, дөрес сәгатьләр куелган вакытында каралган бөтен әйберләрне, дисциплиналарны үтәргә тиеш. Без барлык турнирда катнашып чыктык. Һәрберсен тиз вакытта давап иттек. Менә монда күрүсенчә без отжимать иттек. Без аны 10 секундта, 10 отжиманий практически. Без аны отжимать иттек. Шушы турнирларда катнашып чыгып, иң беренче булып һәрберен давап итеп чыктым. Булганны саклау, урманнарны үстерү, киңәйтү урманчының төп бурычы, ә аңа иң мөһиме табигатьне ярату сыйфаты хас булырга тиеш. Һөнәри бәйрәмнәрен алар елдагыча хезмәт уңышлары, яхшы күрсәткечләр белән каршы ала. Инде барлык Татарстан урманчыларын, үзебезнең гомумән урманчыларыбызны, инде безнең урман бит инде район, шәһәр халкы белән бәйләнгән барлык Татарстанда яшәүче халкыбызны чын күңелдән урманчылар бәйрәме белән тәбрик итәсе килә. Аларга саулык, сәламәтлек, эшләребездә зур уңышлар теләп калабыз. Бәйрәм белән сезне. Хөрмәтле урманчыларны, бөтенесендә республика урманчыларын, үзебезнекеләрне, сабаларны урманчылар көне белән котлап итәсе килә. Аларга тазалык, саулык, сәламәтлек, озын гомер, уңышлар, семья бәхете телим. Татарстан урманнарга бай республика. Җөмһүриятебездә алар 2 миллион 400 мең гектар майданны били. Агачлар читкә чыгарылмый, барысы да үзебездә җитештерелә, ди министр. Урманнарыбыз читкә чыгарылмый. Безнең бар 2 перерабатывающий зур заводларыбыз. Берсе инде ишетеп беләсез аны. Бу Алабугада Костомон Интегрит. Икенчесе зур заводыбыз инде Зеленодольский фанерный завод. Шунда инде Костомонга безнең баланс шул нарат, баланс кайын, усак шунда җибәрелә. Фанерный заводка инде фанкряж, кайынның фанкряжы шунда җибәреп торабыз. Безнең каралган планнарыбыз бар. Шунда безнең урманчылар заталар инде шул урманны. И тагын да әле 31 лесхозда лесопильный цехлар эшләп тора. Үзенә кирәккән хәленнән килгән инде продукциялар чыгарып яталар халыкка. Токтамы шунда, поддоннармы, штакетниклар. Ну, бында инде Саба лесхозында безнең бик күп чыга продукция. Мин инде үземдән, министр буралак, үземнең коллективындан, бөтен урманчылык хезмәтчәннәрен чын күңелдән котлыйм.
Бу безнең профессиональ бәйрәме белән исәнлек, саулык телим, бәхет, именлек һәм яңа уңышлар. Шарага озак еллар бу тармакта хезмәт куйган ветераннар да чакырылган иде. Җитәкчеләр аларны да бәйрәм белән тәбрик итте. Соңыннан алар дендрология бакчасында булып истәлеккә чыршы агачларын утырттылар. Урманчыларның хезмәте зур хөрмәткә лаек. Район икътисадын үстерүдә дә алар үзләреннән зур өлеш кертә. 2017 елда гына да Соба урман хуҗалыгында 450 миллион сумлык товар җитештерелгән. Бәйрәм уңаеннан минем Трискиле шушы урман хуҗалыгы хезмәткәрләренә исәнлек, саулык, һәр вакытта да эшләр булып торсын, уң булсын, сыйфатлы булсын, нәтиҗәле булсын. Урман йөзләрчә төрдәге агачлар дөньясы, аларның яшәешен тәэмин итүче табигый мөхит булу белән генә шикләнмәй. Ул экосистема чылбырын, яшеллек һәм андагы тереклек дөньясының бердәм яшәешен ышанычлы тәэмин итүче урында. Без аны сакларга бурычлы. Урманчыларны һөнәри бәйрәмнәр белән котлыйбыз, җаваплы эшләрендә уңышлар, гаилә бәхете телибез. Татарстанда соңгы елларда умартачылык белән шөгыльләнүчеләр саны арта. Саба районында да борынгы һөнәр яңара. Иң күп умарта саны Саба шәһәр җирлегендә, Олы-Норты һәм Сатыш авыл җирлекләрендә теркәлгән. Узган атна ахырында исә Шикше авыл җирлегендә районда беренче тапкыр бал корты туе үткәрелде. Теманы Гөлшат Галиакбарова репортажы дәвам итә. Бал корты туе үткәреләсе Сабантуй мәйданы гөр килеп торды. Сәүдә рәтләре һәм күргәзмәләр эшләде. Бал корты туе Акшарлак балалар бакчасына йөрүче нәниләрнең бал корты биюе белән башланып китте. Әлеге бәйрәмне оештыру фикерен күтәреп алып, аны әзерләүдә көчендә ярдәмендә кызганмыйча торышучыларның берсе Шикше авыл җирлеге башлыгы Радик Хәйретдинов. Безнең җирлектә узган елы безнең кечкенә генә шушы умартачыларның бер семинары булып узды. Безнең яңа төзелгән бик батыр кортлыгыбыз бар. Бу умартачылар безнең шунда җыелганнар иде. Миңа шунда катнашырга туры килде. Анда инде без үзара фикер алыштык инде. Алар үзләренең монда алып килгәннәрен төрле ясалган әйберләрен яңадан инде булар инде безгә предлагайттылар, шулай итеп. Башкириядән килгән кешеләр бар иде, шулай әйткәндә. Башкортлар килгән, алар безгә шулай итеп әйттеләр инде, что безнең районнарыбызда шундый шила туй дигән, корт туе дигән әйберләр үткәрәбез. И шушыннан башка салып куйдым мин моны үземнең. Бездә дә ясап булмый история монда әйберне дип, шуннан да бер кыршылар белән безнең әле бернинди бәйрәм оештырганабыз юк. Biz инде кичке сабан туйларны, башка бәйрәмнәрне күп оештырабыз. Шушындый идея минем үземә якын тоелды. Яңадан быел инде шушы идея буенча мин Шакылышка киңәштем бу турыда. Ул бу идеяны күтәреп алдан, Раис Тугай шәкереп чыктым мин бу вопроста. Ул да әйтте сезгә уңышлар дип. Инде менә шушындый ничек булып бетәр бу бәйрәм, инде беренче кыймак тиерле дә була диләр. Әлбәттә, бөтенесен дә шәптә бетереп булмагандыр. Без инде үзебезчә тырыштык. Умартачыларны бәйрәм кунакларын Саба районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Гафур Хәсәншин тәбрикләде. Хәзерге вакытта районда якынча 450 умарталык, 8900 умарта гаиләсе бар. Товар балы җитештерү күрсәткече 150 тоннаны тәшкил итә. Гади халык умарта тотучылар хакында бал сатып рәхәт яши дип уйлый, ләкин умартачылык авыл хуҗалыгының теләсә кайсы тармагы кебек үк шыгымлы. Бал сата башлаганчы аны тәрбияләргә дә, акча кертергә дә, үзеңә бер туктаусыз өйрәнергә дә туры килә. Менә быел без беренче тапкыр менә Радик Ризвановичның инициативасы төбендә ул шундый фикерне әйтте, былтыр уздырам дип үз сүзендә торды. Бергә сөйләштек, бергә фикерләштек, программаларны бергә уртак төзедек инде. Ну безнең бөтен аптыраш шундай, халык булыр микән, юк микән, халык килсә, андый мероприятиеләр бик күңелле була. Килсәләр әйбәт була. Безнең исәптә инде менә бу Шила туен, умартачылар сабан туен традицион дәрәҗәгә кертергә инде, традиционный ел сайын уздырырга. Шама белән шу сентябрь аенда менә умартачылык эшенә безнең районда да хайран кеше керешеп бара инде. Бәлки алар уйлыйлардыр инде бу эш асат дип инде, катлаулыгы юк, нәрсәсе юк. Ләкин менә 70-80 яшьлек умартачыларны сорыйбыз икән. Ничек умарталарны беләсезме? Әнем ди, мин гомер буе умарта белән эшләдем. Гомер буе шуны өйрәндем, әле хәзер дә әйтәләм, өйрәнеп бетмәгән дип әйтәләр. Бик вагыш ул, бик төгәлеш ул, сабырлык кирәк инде. Берне салындырмаска бал булмаган елларны инде. Әкренләп үҗәй белән эшләп барсаң, Ходай Тәгалә аннары кайтара ул. Бал кортларына һич кем дәрес бирә алмас, ләкин кешеләр бал кортларыннан дәрес алалар диелә Коръән Кәримнең Умарта кортлары сүрәсендә.
Бал кортлары гаҗәеп жан ияләре. Bir bal kurtu гаиләсе bir көнгә якынча 3 миллион чәчәкне серкәләндерә. Үзләре кебек тырыш, уңган хуҗаны гына үз итәләр. Кечкенәдән әлеге һөнәргә гашык булган Яхья абый Нуриев гомере буе умарташы һөнәренә тугры кала. Ләкин кайбер нәрсәләр, мәсәлән, экологияның начараюы, аны да борчый. Ул балакаем аны Аллаһ Тәгалә бирә ул әйберне. Кызыксынуын да, сәләтен дә, хыялын да, bütün нәрсәсен Аллаһ Тәгалә тумыштан бирә. Сәләте булмаган кеше Аллаһ Тәгалә сәләт бирмәгән кеше осырый алмаган. Ул шундый бик кызык нәрсә. Менә аның белән бәләкәйдән 3 яшьтән хыялландым мин. Менә шул хыяллык гомерем буена барды. Калгыз умарталарында эшләдем 10 ел малай вакытта, 60 елдан 70 елга кадәр. Аңаршыда шуннан соң гомер буе умарта тотам. 100 башка хәтле җиткердем, 100 баш умарта тоттым. Бүген әзрәк киметтем инде. Менә шулай, Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә бик хөрмәтләде, балда бирде, кортларын да бunda ишәйделәр. Bir Аллаһның рәхмәте белән бара торган әйбер ул. Менә хәзер җәй көне bir 2 период, 3 период улы кортлар кырылалар. Менә умарташы тулы корт була. Менә шул bir заман карасаң, шул улы кортлар бетә, яшь кортлар җыелып кала. Экология бик әйбәт түгел хәзер. Улы кортлар бик күп кырылалар җәй көне. Хәзер инде агулау эшләре дә бик киң кылаш алды инде басуларда. Хәзер игеннәрне, ошлыкларны агуламыйчы, тоже ошлык үстереп булмый. Аларны да гаепләп булмый, ләкин тиешле технологиясын башкармаган нәтиҗәсендә бал кортлары бик күпләп кырыла җәй көне. Һәм киләчәктә бал кортлары бетә дигән әйбер ул бар. Аны Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, мин сезгә сәламәтлегегез өчен җир йөзенә бал кортлары җибәрдем дигән. Аллаһ Тәгалә адәм балаларында ала вакыт җиткәч, бал кортлары да бетә, тереклек бетә. Немец галиме Эйнштейн дигән галим әйтеп калдырган, бал кортлары бетәшәк, шуннан соң җир йөзендә тереклек бетәшәк. Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесе умарташысы Марат Хафизов балавыздан төрле фигуралар рәвешендә шәмнәр дә ясарга өйрәнеп алган. Чисталыгы, пөхтәлеге белән үзенә җәлеп итәне умарташы һөнәре. Шуңа күрә хуҗалыкның 3 баш умартасы калган умарталыгына эшкә килергә дә курыкмый. Бүген исә умарталар саны 90 башка җиткән. Абый белән комбайнда помощник булып эшләгән идем. Хәзер шунда көзлектә рапс сукканда bir пазик янында суктык инде. Монда комбайнда эшләгәндә тузанга нигә ватып йөрисең, майга ватып йөрисең. Пасикага кирип бәрәңге пешереп отырган идек. Шуннан шуада, шуны уйлап, шунда барга булдым инде. 95-тә Кәүсәр абыйда помощник булып эшли башлаган идем, укып кайтып. Шуннан берлин 96-да пасикага куйдылар да, шуннан берлин шунда эшлим. Бал корты туена яшьләр дә, өлкәннәр дә иң беренче чиратта кызыксынып килгәннәр. Балның бәясен тәмин белүчеләр, мәсәлән, иң тәмле балны ашыклау дегустациясында да катнаштылар. Мин кечкенәдән бал ашап үстем. Әти умарта караганда кортлар да бик күп чыгадыр, күзләр күрмәскә әйләнәдер, шул рамнар ташып йөргән вакытта әтигә булышып, 10 баштан артык түгел инде ул, шулай булса да балны бик күп җыялар. Бал корты туенда Күкмара районы вәкилләре дә катнашты. Күкмара итекләре генә түгел, Күкмара балы дигән бренд барлыкка килсә дә гаҗәпләнерлек түгел ди алар. Бездә кешедән калышырга тиештек, замана шуны сорый, үзенең балыгын инде сатарга өйрәнергә кирәк. Үзебезнең Күкмара балы хәзер инде без еракларга барып инде выставкаларда күп күргәзмәләрдә катнашабыз. Да тырышабыз инде үзебезнең балны менә шундай төрле фасовкаларда, төрле матур савытларда тутырга. Кеше яратып ала ваграк савытларны, матуррак, чистарак, экологик чистырак балалар. Монда инде умартачылар тое, бал тое дип әйтәбез бит, шуңа кунакка чакырдылар. Рәхмәт чакырулары өчен, рәхмәт бу уенны, бу туйны оештыручыларга. Без инде монда үзебезнең күргәзмә итеп килеп килдек. Баллар, бал продукциялары, шулай умартачыларга кирәкле барлык инвентарьлар сатыла безнең Күкмарада. Үзебезнең кибетебез бар. Умарта кибете. Анда инде без һәрбер умартачыны нәрсә кирәк аларга шуны кайтып бирәбез һәм умартачыларга да нәрсә бар, нинди сырьялары бар, нинди продукциялар бар, шуларны кабул итеп алабыз. Без умартачыларга хезмәт итәбез.
Бол кырты туйы беренче тапкыр гына үткәрелсә дә, күңелле һәм мавыктыргыч килеп чыкты. Тагын да күбрәк умартачылар килсә, ул бәйрәм генә түгел, тәҗрибә уртаклашу мәйданы да булыр иде. Үзе белән алтын көзне ияртеп алып килгән сентябрь айының бүген 14нче көнен ваклыйбыз. Көзнең алтынлыгы, аның кадере һәм күркәмлеге барыннан да бигрәк көзгә муллык белән билгеләнә. Районда урып җыю эшләре инде тамамланды. Бу көннәрдә хуҗалыкларда бәрәңге алу, туңга сөрү һәм силос әзерләү эшләре бара. Чираттагы сюжетка күз салыйк. Ошы кырые күренмәгән киң басу кырларда эш берсе икенчесенә ялганып кара көзгә кадәр дәвам итә. Урып җыю эшләре тамамланды, игенчеләребез аны югалтуларсыз уңышлы җыеп алуга кереште. Бүгенге көндә безнең район буенча зәпкә сөрү бар инде җирләрне. Бүгенге көндә ул 24 000 гектарда башкарылды. Инде безнең барлык майданның 67% тәшкил итә инде бөтен сөрәсе җирләрне. Шулай ук инде безнең көзге культураларны утырту чәчү бетте инде бүгенге көндә. Алар башкарылып бетте. Шулай ук менә без бүген басып торабыз Тимершык басуында. Монда безнең иң күп майданнарның берсе инде район буенча. Икенче икмәгебез булган бәрәңге Тимершык хуҗалыгында 100, Мишәндә 60, Сатышта 30, Йовлаштауда 16 гектар майданда егелә. Барлыгы район буенча 206 гектар утыртылган. 2017 елда бәрәңге уңышы 242 центнердан күбрәк тәшкил итсә, быел бу санны белгечләр 280 булыр дип фаразлый. Без булган Тимершык басуында Red Lady, Наташа, Зекура и Лето сортлары утыртылган. Бәрәңгенең бүгенге көндә монда Red Lady сортын алып баралар. Где-то 20 гектар майданда алынды. Уңыш чыгышы монда 250 центнер тәшкил итә бүгенге көндә. Монда 3 комбайн эшли. Берсе үзәрнеке, берсе арташтан килеп, берсе юлбат техникасы килеп эшли инде. Шулай ук безнең монда зәпкә сөрү бара. Берсе асаван төшкән техника белән һәм үзәренең бер тракторлары пока бу тирәдәге басуда эшли. Һава торышы яхшы булганда техника 1 минутка да туктап тормый диярлек. Иртәдән кичкә кадәр басуда эш кирлей. Без Тимершык хуҗалыгында урып җыю эшләрен уңышлыгына төгәлләдек. 1640 гектар мәйданда бертеклек узаклы культуралар егелгән иде. Инде һава торышы да уңай килү сәбәпле тиз срокларда җыеп урнаштыра бетерә алдык. Уртача уңыш 28 центнер ярым күләмендә тәшкил итте инде. Бөтен культураларда әйбәт уңыш бирде. Безнең борчак быел әзрәк сынатты дисәк була инде. Башка елда караганда уңышы күпкә түбән. Башка елларны бик күп тулайым җыем борчак бирәе. Фуражларга да бик күп булайы. Быел менә шул борчак кына әзрәк сынатты нәтиҗәсендә уңыш әзрәк түбәнәйде дип әйтергә кирәк. Бу көндә инде җир туңга сөрү мәйданнары да бетте дисәк тә була. Менә кукуруз алынып бетмәгән 450 гектар мәйданда. Кукурузга бүгенге көннәрдә генә керешәбез. Саба аграр көллиятының 4нче курс студентлары урып җыю, терлек азык әзерләү, бәрәңге алуда һәр ел үзләреннән зур өлеш кертәләр. Алар бу елда хезмәттә. Монда мине чакырдылар практика. Мин җәйге чәчүләрдә катнашып, һәм көзге бәрәңгеләрдә чакырып, монда эшләргә эшлим. Без бу техникада әйбер вак балчыкларын, теге зур балчыкларны тотып атып барабыз. Топ әйбер мәскәйдә балчыкларны тотып торган. Сәгать ничәдә эш көне башлана? Без үзебез алган киләбез, эшләргә чыгып китәбез, алтарга уже эшли башлыйбыз. Кичкә 8-га эшләйбез. Хуҗалыкларда көзнең кие килгәндә туңга сөрү, җирне тукландыру эшләрен дә башкарып калырга ашыгалар. Бу хезмәткә шулай ук берничә техника җәлеп ителгән. Тимершык басуында быел 130 гектар майданнан 1715 центнер рапс культурасы җыеп алынган. Без килгәндә аның соламын урнаштыралар иде. Бу көннәрдә хуҗалыкларда кукуруздан силос әзерләүгә дә алындылар. Җаваплыгы шикләнгән Шытсу җәмгыятендә аны 12,5 тонна булдырырга планлаштыралар. Язлыкта һава торышы салкынча булу сәбәпле тигез тишелмәү генә бераз борчу салса да, гомумән алганда кукуруз уңышы быел канәгатьләнерлек дип белгечләр. Кукуруз безнең 580 гектар мәйданда утыртылды. Бу ишәрлек 155 гектар мәйдан алып бара. Бүгенге көндә бу участокта 2 Ягуар эшләй һәм 8 КАМАЗ силосный масса ташый.
Басуда КАМАЗ машиналары силосына бір үзлексіз ташып кына тора, комбайннар гына сынатмасын. Эшчеләрне көнгә 2 тапкыр ашханәдә пешкән кайнар ризык алып килеп сыйдылар. Биредә иртәнге 6-дан кичке 7-гә кадәр хезмәт куялар. Тырыш кешеләр эшне әкренләп җиңә. Районда күп еллык үләннәрнең дә 2нче каты чабылды. Авыл уңганнарының куйган максатларга ирешеп яши белүе эшне тагын да нәтиҗәле итә. Зиратларда көзге өмәләр башланып китте. Якыннарының каберлеге булган зиратларны чистарту, карап тоту һәркемнең изге бурычы. Чираттагы материал байлар сабасындагы иске зираттан әзерләнде. Әдәм баласы шушы якты дөньяда яши дә, Аллаһы Тәгаләдән бер көн җиткәч бакыйлыкка күчә. Бу хакыйкать. Үлем котылгысыз, ә зиратлар мәңгелек. Әнә шуңа күрә дә зиратларны һәр даим шу бүләннәреннән, зур итеп үскән агачлардан чистартып торырга кирәк. Каберлекләр өстендәге чардуганнар, куелган ташлар еллар үтү белән искерә, туза, ямсезләнә. Аларны да барлап, карап туру кирәк. Саба шәһәр җирлегендәге зиратларда һәр даим өмәләр үткәрелеп киленә. Оешма учреждение предприятиядә эшләүчеләр төрле эш кораллары белән килеп, зиратларны чистартып торалар. Узган чәршәмбедә дә шундый өмәләрнең берсе булып узды. Организацияләрдән килгән кешеләр, пенсионерлар да бар. Шуңа күрә килгән кешеләргә бик зур рәхмәт. Тыңлаган җитәкчеләребезгә рәхмәт. Тыңламаганнары дагын булгалы андыйлары дагын киреләнгәннәре, алга таба дагын андыйлары калганнары юк әле. Бүтән вакытта дагын инде безнең бу 18нче елда шушы зиратта 6нчы мәне үткәрәбез. Халык һәр даим йөри, чистартабыз. Халык үзенең туганнарының шәрдуганнарын карап тора. Шушында, шушы кояшлы матур көндә Ходай Тәгалә дагын көнен биреп тора. Основном безнең монда балта белән килделәр. Балта белән шәрдуган эчендәге үскән американский көлләрне шабалар. Менә шапкычлар белән дагын килделәр. Шапкычлар белән территорияны шабалар. Рәхмәт барсына дагын килгәннәренә. Рәшит абый Минапов зиратлардагы тәртипне барлап торучы хезмәте өчен авыл халкы аңа бик зур рәхмәтле. Eski ziratның туганнары бик күп. Әле аларның кешеләр күбесе барлап тора, чөнки монда аларның әбиләре, бабайлары, ир туганнары, кыз туганнары, әти-әниләре. Менә шуның өчен халыгыздан килә икән, шардуан куя аласыз икән, шардуан куягыз. Һәрбер кабернең өстендәге ташларны матурлап, әйме яздырып куягыз. Килгән кеше битараф булып калмасын, укып, һәм да шушы вакытта яткан кеше итеп, әйме үзенең дуаларын укып, дуасын кылып китсен. Менә шул вакытта гына без зиратта ятучыларга без үзебезнең дуаларны ирештиреп, алдагы көне без үзебез өчен дә мәрхәмәтле баалар әзерләп калдырабыз. Алдагы көннәрегезгә барыгызга иман байлык, тәвфик, шатлык, хавф хәтерләр күрмәгез я Раббым, кай хәсрәт күрмәгез я Раббым. Нәрсә генә булса да бергә тырышып, кулга кул тотынып, хавф хәтерләр күрмичә, иман байлык, тәвфиклар белән яшәргә ятсын. Бу атнада райондашыбыз байлар сабасында яшәүче Фатыйма Кыям кызы Кыяметдинова 90 яшьлек олы юбилейын каршы алды. Аның гомер бәйрәме туганнары өчен дә кадерле бәйрәм булды. Фатыйма Кыяметдинова 1928 елның 12 сентябрендә районыбызның Сабай авылында дөньяга килә. Башлангыч белем ала, аннары Бөек Ватан сугышы башлана. Фатыйма апаларның барысында әле бүгенгедәй ап-ачык итеп хәтерли. Сугыш башлануга безне эшкә кушмадылар әле берәр ел. Аннары без эшкә тотындык инде. Авылда кеше калмады. Картлар белән, шул бала-чагалар белән колхозда эшләп яттык инде без. Сугыш биткәнче. Аннары инде сугышлар биткәч, мин инде тормышка чыктым инде. Аннан уңышып булмады, кайттым инде. Аннан кайтып шул менә бу бала 3 айлык кына мин 61 елны сабага Пеканияга эшкә килеп кердем. Сугыш бетә, әмма авырлыклар аннан сонда булган, ләкин әбекәй аларның барысында сабыр гына үткәреп җибәрә алган һәм 90 яшьлек олы юбилейын каршылау бәхтенә дә ирешкән. Ну кеше белән талашмадым инде, кешегә авыр сүз әйтергә бер дә итмәдем үзем. Үземә авыр тиелсә дә, кешегә бер дә авыр сүз әйтә алмадым. Менә шунысы бар инде. Фатыйма апаны олы юбилейы белән Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Кужин тәбрикләде. Юбиляр озак еллар лаеклы ялга киткәнче эшләгән Саба пекарнясы да
аны котлап үзләренең бүләкләрен тапшырды. Фатыйма апаның күршеләре дә искиткеч әйбәтләр. Сабада яшәүче туганнары да килеп, хәлләрен белеп, эшләрен эшләшеп китәләр. Пермь өлкәсендә яшәүче туганы Фаягил апа аның юбилеен котлап 2 улы белән кайткан. Апа, безнең өчен бик якын, кадерле кеше ди ул. Инде ул Газинур бездә булгач, гел 3 көннән ял көннәрендә гел кайтырга тырышып торган ие. Bütün эшләрне булышып, ярдәм итеп торды инде гел. Әтиләргә дә, әниләргә дә без ул вакытта 11 семья идек. Шуңа бик дус булдык, бернинди тавышта булмады. Бик дус яшәделәр. Әни белән дә, килен белән инде, әни килен була бит. Бик дус булды. Бер вакытта да тавыштан булмады. Теге бер туганда яшәдек инде, барыбыз да Аллага шөкер. Менә безнең хәзер туган нигезләр уже ябык. Шуңа кайткан саен апай безне шул кадәр якын итеп, каршы ала, хәер дагасын укып узатып кала. Бик зур рәхмәт, без аны сагынып, хөрмәт итеп кайтырга тырышабыз. Фатыйма апа булганына шөкер итеп, тыныч тормышка сөенеп яши. Туганнары, күршеләре ярдәменнән ташламагач, улы Газинур гаиләсенә Биектауга күчнәсе дә килми. Улы өчен исә ул иң яхшы әни, тырышлык, уңганлык үрнәге. Әниегезгә авырлык килмәсен дип төрле эшләр эшләдегезме? Инде ул мин наоборот әйбәт дим, кирип кирәк булып үстем, үземә генә ышандым инде. Хәдни тормышта менә шуңа күрә бөтен нәрсәне үзем апардым. Фатыйма апа үзенең 90 яшьлек олы юбилеена иң кадерле якын кешеләре килү белән бәхетле иде. Һәр кайсы аңа үзенең изге теләкләрен җиткерде. Шушы көннәрдә язылган өчен телевизор акциясында җиңүчеләргә бүләкләр тапшыру тантанасы булып үтте. Призларны уйнату Татмедиа акционерлык җәмгыяте тарафыннан оештырылды. Смарт телевизор, цифрлы фотоаппарат, йон одеял отучы бәхетле кешеләрне компаниянең генераль директоры Андрей Кузьмин тәбрик итте. Бу юлы оештыручылар тарафыннан Татарстан районнары буенча барлыгы 120 заявка теркәлгән иде. Иң актив язылучы дип Чаллылы Рәзинә Мәхиярова танылды. Ул йон одеялга лайык булды. Төп приз телевизорны Яшел Үзәннән Рамил Тимургалиев отты. Акцияның тагын 2 җиңүчесе шулай ук Яшел Үзәннән Сания Тимуршина фотоаппаратка лайык булды. Аналог приз Казаннан Нияз Мингалиевка эләкте. Сүз уңайыннан ул 22 басма матбугатка язылган. Мы работаем точно, профессионально. В наших редакциях собраны лучшие журналисты в республике, поэтому все задачи, которые стоят по информированию населения, мы всегда исполняем, работаем для вас, для наших подписчиков. Мондый бүләк уйнатулар һәр язылу кампаниясыннан соң була. Акцияда катнашу өчен Татмедиа медиа холдингына караган кимендә 3 басмага язылырга кирәк. Шунысын да әйтергә кирәк, яңа язылу кампаниясе 1 сентябрьдә старт алды. Саба пекарнясы район халкын бик күп төрдә икмәк, булка, камыр ризыклары хәләл продукция белән тәэмин итә. Алдагы материал реклама хокукында әзерләнде. Саба икмәк заводы үз кулланучыларына иң тәмле, иң үтемле һәм сыйфатлы ризыкларын тәкъдим итә. Табыннарыгыз мул, ризыкларыгыз тәмле булсын дисәгез, бары биредә пешерелгән тәм-томнарны сайлап алыгыз. Мичтән яңа тәгәрәп чыккан хуш исле икмәктән башлап, телеңне йотарлык бик күп төрле ризыкларга кадәр монда табарга мөмкин. Ил табыны икмәктән башлана. Пекарняда 33 төрдә икмәк булка әйберләре пешерелә һәм аларга кеше сәламәтлегенә зыянлы булган бернинди кушылмалар да өстәлми. Шулай ук кетердәп торган сахари, берничә төрдә токмачлар, макароннар, татлыдан татлы мармелад, помадка конфетлары да үзебезнеке. Ә инде авыз суларын китереп торган камыр ризыклары һәркемнең күңеленә хуш килер. Өрек, кара җимеш, лимон эшлекләре белән королевский сметанник пирогларыннан беркем дә баш тарта алмас. Өчпочмак, вак бәлешләр, ватрушка, бәрәңге душмаклары, кәбестә пироглары, баллы булкалар, чәй эчәргә менә дигән ризыклар. Бәйрәмнәр, мәҗлесләр үткәрергә телисез икән, рәхим итегез. Сезнең заказ белән камыр ашларын, кондитер ризыкларын тиз арада тәмле итеп әзерләп тә бирерләр. Әгәр дә сездә туган көн яки юбилей икән, монда хәтта иң кечкенә бәйрәм иясенең дә теләкләре үтәлә. Машина да, куян да, аю да тортның үзәгендә урын алыр.
Гомумән, Саба икмәк заводында 13 төрдә торт пешерелә. Никахлар, туйлар өчендә матур итеп бизәлгән, иң мөһиме бик тәмле кәләш кияү тортлары да заказ белән әзерләнә. Күпереп пешкән калачлар, баллы-баллы чәкчәкләр һәр бәйрәмнең иң татлы ризыгы булыр. Буларның барысына да бары тик сыйфатлы шималлар гына кулланыла. Никахлар, туйлар өчен биредә пар казлар да пешерелә. Алар зәвык белән бизәлеп, төрелеп тә бирелә. Өегездә тиз генә кичке аш әзерлисегез килсә, монда әзер фарш, пилмән һәм иттән эшләнгән башка ярым фабрикатларны да сатып алырга мөмкин. Тузланган, ысланган һәм кыздырылган балыкны кем генә яратмый да һәм кайсы гына мәҗлес әлеге диңгез продуктыннан башка үтә икән. Шулай ук төрле ассортиментта салкын кабымлыклар, ягъни салатлар да сезнең күңелегезгә хуш килер. Бүген район кибетләрендә иң күп сатылучы ризыкны да Саба пекарнясы тәкъдим итә. Монда барысы да мулдан. Моннан тыш әзер продукция Питрәч, Теләче районнары халкы тарафыннан да яратып алына. Саба пекарнясына килегез һәм үзегезне шатландырыгыз. Истәләрегез мул, бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Сезне Байлар Сабасы мәктәп урамы 54-нче ай йортында көтеп калабыз. Заказ бирү өчен телефон 8-843 243 73. 9 сентябрь көнне Сабинка яр буенда җитәкчеләр арасында каршылыклар полосасын узу буенча район ярышлары булып үтте. Тулырак алдагы сюжетта. Сәламәт тәндә сәламәт акыл дияргә яратабыз. Матур уйларны, йөрәккә ятышлы күңелле гамәлләрне сәламәт кеше генә булдырала. Байлар Сабасының Сабинка елгасы буенда шаулап торган нарат агачлары арасындагы матур майданчыкта спорт белән шөгыльләнү өчен нинди генә җайланмалар эшләнмәгән. Күрсәң, исең китәрлек. Узган шимбәдә район җитәкчеләре бирегә җыелып, ярышларда катнаштылар. Бу территорияда ярыш беренче тапкыр үтә дип әйтергә кирәк инде. Инде ярышның нинди дисәк, монда менә Сабаның елга буенда ясалды төрле каршылыклар дип әйтергә кирәк. Шу каршылыклар аша үтеп, үзеңне җиңү, менә шундый площадка ясалды. Шушы площадкада һәр кеше үзен төрле снарядларда сынап карый дип әйтәсе килә инде. И бүген шу уңайдан без Саба районы җитәкчеләре арасында шушындай ярыш үткәргә булдык. Ярышка 50-дән артык җитәкче килде. Ярышлар бик күңелле бара. Чыннан да эшләнгән снарядлар бик кызыклы, бик авыр. Үзеңне чыннан да төрле яклап сынап карарга була. Инде безнең өмет алга таба шушы җитәкчеләр үзенең коллективына кайтып җиткерер. Шушындай кызыклы площадка бар икәнен семьясына, балаларына, оныкларына инде аларда без алга табамда тартылыр дип өметләнеп калабыз. Чыннан да яңа өмет кабатлыйм, бик кызыклы площадкалар дип әйтәсе килә. Ир-егетләр арасында 4 яшь категориясында, хатын-кызлар арасында 40 яшькә кадәр һәм 40 яшьтән өлкәнрәкләр арасында барган ярышларда беренче урынны Түбән Шытсу авыл җирлеге башлыгы Булат Мәүлетов алды. Районда безнең бик күп үтә менә традицион ярышлар, йөгерешләр, чаңгы ярышлары дип әйтик, кыш көннәрендә велосипед ярышлары. Әлбәттә, менә мондый үзенчәлекле ярышларның үтүе бик тә яхшы. Беренчедән ул сәламәтлек, икенчедән инде шундый актив яшьләрне табу. Һәм инде мондый чараларның үтүе әлбәттә ул эшкә дә уңай йогынты ясый дип уйлыйм. Чөнки тик утырганчы диванда телевизор карап яки башка кирәкмәс эш белән шөгыльләнгәнче бу бик тә яхшы дип уйлыйм. Әлеге ярышларда төрле яшь категорияларына карап Шәмсун Сыңгатов, Нургаян Тимиргалиев, Гөлшәчәк Хуҗина, Гөлзилә Ахуновалар җиңүләргә ирештеләр. Һәрбер җитәкче ярышлардан зур канәгатьләнү белән таралды. Саба Дулкыннары телевидениесының атна информацион программасы шуның белән тамам. Куанычлы тормыш, хезмәт уңышлары, шәхси бәхет телибез сезгә. Җомга кичә күңелле үтсен.